Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Инженер дәресләренең чираттагы чыгарылышына рәхим итегез. Бүген сезне чираттагы беренче карашка бик гади элемент белән кнопка белән таныштырып үтәсем килә. Безнең наборда экранда күрсәтелгән 4 контактлы кнопка бар. Әлеге элементны макетларда куллануда нинди үзенчәлекләр бар икән, әйдәгез бу турыда сөйләшеп үтик. Сезнең игътибарга гади генә схема. Аның эшләү тәртибе дә гади. Без кнопкага баскач, лампочка яна, кнопкадан безнең бармакларны алгач, ул сүнә. Шул ук вакытта кнопканы куллануда да хата ясарга мөмкин. Экранда кнопкаларның аяклары парлап, зәңгәр һәм яшел төсләр белән күрсәтелгән. Хикмәт шунда ки, бер төрле төсләр белән бирелгән контактлар кнопка басылмаган торышта да үзара туташкан була. Кнопкага баскач исә бу ике челтәр үзара ялгана. Макетны җыйганда бу үзенчәлекне истә тотарга кирәк. Югыйсә, безнең челтәр кнопкага басылмаган халәттә дә ялганган булып чыгарга мөмкин. Яна бер макетка күз салыйк. Әлеге челтәрне без узган дәресләрдә карап үткән идек инде. Хәзер аңа әйдәгез бераз үзгәрешләр кертик. Һәр светодиод челтәренең үз кнопкасы булырга тиеш. Ягъни бирегә 2 кнопка өстибез. Үзгәртелгән макетны экранда күрә аласыз. Сул кнопкага басканда яшел светодиодның челтәре яна. Уң кнопкага басканда кызыл светодиодның челтәре яна. Әлеге макетта без практик өлештә кире кайтып, төрле вариантларда ялгаулар белән тәҗрибәләр ясап карарбыз. Хәзергә дәвам итик. Һәм сезнең игътибарыгызга яна бер яңа элементны тәкъдим итәсем килә. Ул атала конденсатор дип. Конденсаторның төп сыйфаты ул схемада үзенә энергияны туплый ала. Ягъни челтәр ялганган вакытта ул энергияны туплап кала, ә челтәр өзелгәч, ул бу энергияны кире кайтара. Конденсаторның үзенә никадәр микъдардагы энергия туплый алуын билгелиләр сыйышлык төшенчәсе белән. Сыйышлыкны без исәплибез фарадларда. Конструктив яктан без кулланачакбыз 2 төрле конденсатор. Сул якта күрсәтелгән сары һәм кечерәк размерлысы атала керамик конденсатор дип. Уң якта күрсәтелгән бочка кебек цилиндр формасында атала электролитик конденсатор дип. Электролитик конденсаторлар чагыштырмача зуррак сыйышлыкка ия булалар. Шул ук вакытта аларның корпусына язылган минус тамгасы буенча контактларның минус һәм плюс тамгалы яклары бар икәнен аңлыйбыз. Схемада тоташтырганда моңа игътибар итәргә кирәк була. Керамик конденсаторларның исә андый үзенчәлеге юк. Конденсаторларның үзләренә энергияны туплап, аннары кире кайтара алуын без тулы мәгънәдә тәҗрибә ясап, схемада күзәтә алабыз. Сезнең игътибарыгызга яна бер макет. Ул шулай ук бик гади. Кнопкага баскач безнең лампочка яна, кнопкадан бармакларны алгач безнең лампочка сүнә. Ләкин конденсатор элементы булу сәбәпле безнең лампочка шул ук вакытта секунда белән сүнмәячәк. Ул җайлап кына әкрен генә сүлпәнрәк янып, шулай итеп сүнәчәк. Һәм әлеге конденсаторның сыйышлыгы никадәр зуррак булса, безнең лампочканың сүнү вакыты да шул кадәр озынрак була. Конденсаторлар һәм кнопкалар турында өстәп шуны әйтәсем килә. Без бармак белән кнопкага баскан вакытта аның ишендәге контактлары арасында очкыннар чыга. Һәм әлеге очкыннар ниндидер ясалма, ялган сигналлар барлыкка китерә. Ниндидер зур схемаларның бу дөрес эшләмәвенә китергә мөмкин. Һәм әлеге хәл күзәтелмәсен өчен без шулай куллана алабыз гади конденсаторларны. Без әйттек, конденсатор үзенә энергияны туплый ала һәм аннары бирә ала дидек. Шуңа күрә ниндидер шундый ялган импульслар чыккан очракта конденсатор бу ялган импульсларны үзләренә йотып кала һәм үзенә күрә бер фильтр ролен үти килеп чыга. Дәресебезнең практик өлешендә макетлар белән тәҗрибәләрне без дәвам итәрбез. Хәзергә исә чираттагы дәресебезнең беренче өлеше тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз.